Әлхәмдулиллаһи раббил аламин, вассалату вассаламу аля саййидина Мухаммад ва аля алихи ва сахби әҗмәгыйн. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракату, хөрмәтле газиз мөмин мөселман дин кардәшләребез. Әлхәмдулиллаһ, менә шушы матур көзге көннәрдә без инде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен өмет итеп, дәвам итәбез үзебезнең кыска гына насыйхәт дәресләребезне. Аллаһ Тәгалә тыңлаучыларга да, сөйләүчеләргә дә үз рәхмәте белән инде кабуллардан илеп, иншаалла, барыбызга да шушы дөньяда күрешеп яшәгән кебек, җәннәтләр, җәннәттә инде җәннәт әһелләре булып күрешеп сөйләшергә насыйп итсен Аллаһ Тәгалә. Һәрберебезгә дә исәнлек, саулык, сәламәтлек, гаиләләребезгә иминлек, тигезлек, бәрәкәт, бәхет, сәгадәт теләп калабыз, хөрмәтле мөмин мөселман кардәшләребез, кемнәр белән безнең белән инде менә безне карап бара, безнең белән бергә, һәрберебез дә Аллаһның рәхмәтендә булсак иде. Менә бүген сөйләшәсе килгән сүзебез, бәлки менә шундый ирекле бер, берникадәр форматта булыр, ирекле формада булыр. Бүгенге вәгазебез, бүгенге темабыз ул безнең гыйбарәт булыр шуннан, иң әүвәл әйтеп үтәргә тиеш буламдыр. Менә Инстаграм инде челтәрендә килде бер әйтик инде безне карап баручы даими тыңлаучыларыбыздан дип аңладык без аны. Килде хәбәр, менә инде шушы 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 тема буенча хәбәр итә алмассыз микән дип. Ул да булса инде сихер Һәм инде күрәзәчелек турында берничә сүз әйтеп китә алмассыз микән дигән бездә инде сорау булды. Менә шушы сораудан чыгып без инде шушы язмабызны шуның хакында азмы күпме сүз алып барырга булдык. Хөрмәтле дин кардәшләребез, менә адәм баласы инде ул шундый итеп яратылган, мин дә, сез дә, барыбыз да шундый. Безгә ниндидер гел яшерен әйберне беләсе килә. Безнең менә бит инде психологиядә, табигатебез дә Аллаһ Тәгалә тарафыннан шулай яратылган. Без киләчәкне белергә омтылабыз, чишелмәгән әйберләрне чишәргә тырышабыз, ниндидер теге сер артына, пәрдә артына, ябык ишекләр артына кереп карыйсыбыз килә, нәрсә микән киләчәктә, нинди микән дип гел борчылабыз. Бу безнең өчен кызык. Бу һәр вакытта актуаль тема булачак инде, минем безнең уйлавыбызча. Шуңа күрә менә шушы кызыклыкны белергә теләүне адәм баласы төрлечә чишә. Кемдер күрәзәчеләргә бара, кемдер сихерчеләргә бара, кемдер башка төрле э, нәрсә генә эшләми. Бүгенге көндә шәһәр халкымы, авыл халкымы, зур мегаполислармы, кечкенәме, э, җирлекләр, җәмәгать бу бик киң таралды бүгенге көндә. Сихерче, бозымчы, күз тиюләр, рухи авыртулар, шуның кадәр күбәйде, э, бу моның масштабы коточкыч халәттә зурайды. Шуңа күрә бу бик актуаль тема һәрберебез өчен дә. Иң әүвәл белегез, җәмәгать, сихер ул хак, күз тию ул хак, бозым ул хак, моңа әкият кебек ниндидер бер э, булмас хәл кебек карамагыз. Шәхсән менә әйтик инде, бәлки менә бу сезгә шулай якынрак булыр, э, кабул итәргә, тыңларга менә моннан берничә еллар элек э, мин инде үземдә шушы күз тию белән э, бер ел диярлек бик каты авыртып алдым. Бу миңа бик якын әйбер, бик якын тема. Менә без әле менә бу бик кызыклы тема, әле менә үзем сөйлим, үзем шуны ача барам дигән кебек. Без әле күз тию турында берничә сүз тагын да алып барабыз. Аның кайбер хикмәтләре турында, теге признаклары дип әйтик инде рус теле белән әйткән вакытта, нәрсәдән булырга мөмкин, ул нәрсәдән гыйбарәт булырга мөмкин. Менә без иң әүвәл җәмәгать белергә тиеш бик мөһим мәсьәләне, ул да булса, беләбез, ислам диненең биш баганасы бар, иманның, ягъни иман инде ышануның алты баганасы бар. Шуның берсе ул тәкъдирнең яхшысы да, яманы да Аллаһ Тәгаләдән икәнен кабул итү. Бу җиңел, бу рәхәт, борчылырга кирәкми. Шуңа күрә менә шушы иманның шушы нигезенә тәкъдирнең яхшысы да, яманы да, ягъни синең белән нәрсә генә булса да, бу Аллаһ Субхану ва Хак Тәгалә тарафыннан сиңа синең тормыш үтәсе тормыш юлыңа менә шушы өлешендә, шушы яшьтә, шушы көндә, шушы айда сиңа язылган бу. Берни эшләтә алмыйсың. Расулебез дә саллаллаһу алейһи вәсәлләм сән нәсихәт биреп әйтте, синең белән буласы әйбер сине урап узмый, синең белән буларга тиеш булмаган әйбер берничек тә сиңа килә алмый. Бел, әгәр дә бөтен дөнья халкы сиңа э, файда китерәм дип, ярдәм итәм дип килсә, Аллаһ моны теләмәсә, бер нәрсә белән ярдәм итә алмыйлар. Әгәр дә бөтен дөнья халкы сиңа э, зыян китерәбез дип килсәләр, һәм Аллаһ моны теләмәсә, алар сине берничә дә алмыйлар, диде. Шуңа күрә тәкъдир яхшысы да яманы да нәрсә генә булса да синең белән белеп тор, бу Аллаһ тарафыннан сиңа насыйп булган. Син моны дөрес юл белән чишергә тиеш. Һәм шушы килгән проблемамы, анда башка төрле әйберме, югалдымы, ирме, хатынмы, мәхәббәт белән темамы, бәйле темамы, нәрсә генә булмасын, белеп тор, әгәр шушы килгән э, мәсьәләне дөрес юл белән, хәләл юл белән, хәерле юл белән чишсәң, менә шушы килгән проблема артыннан ук Аллаһ Тәгалә хәерле нигъмәт бирә. Белеп тор. Менә моның бүләге бик зур булачак. Моның э, шушы сабыр итеп хәерле юл белән чишкән өчен Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәтен сиңа җиткерәчәк. Һәрберебез өчен дә бу бик мөһим мәсьәлә. Менә Аллаһ Субхану ва Тааля тагын бер икенче мәсьәлә. Аллаһ Субхану ва Тааля Коръәни Кәримдә Лукман сүрәсендә әйтә, биш әйберне миннән башка беркем белми. Биш әйбернең ачкычы миндә генә ди. Менә шуның берсе иртәгә нәрсә буласы беркем белми. Иртәгә нәрсә була? Бер секундтан нәрсә була? Бер минуттан нәрсә була? Иртәгә, берсе көнгә, бер елдан бу җәмәгать беркемгә мәгълүм әйбер түгел, беркемгә беркемгә дә билгеле була алмый торган яшерен сер бу. Менә хә әйләнеп кайтыйк сихерчелеккә. Менә бүгенге көндә безнең авыл шәһәрләребездә киләчәкне әйтә торган карточкаларга карап, менә бу бик менә бу иң беренче признак киләчәкне инде карап, ул нәрсәдер әйтә икән, бу кешегә ышану шикелле. Менә белеп торыгыз, җәмәгать, сихерчеләргә гомумән бару ул харам, тыелган әйбер. Расулебез саллаллаху алейхи вә сәлләм үзенең хәдисләрендә безгә ачыктан ачык әйтте. Анда бару тыелган. Әгәр дә син аның янына барсаң, җәмәгать, шуның янына барсаң, сихерче янына барсаң, син Коръәнгә һәм ислам диненә көферлек китергән буласың. Әгәр дә сихерченең әйткән сүзенә ышансаң, синең гомумән иманың чыга. Алла сакласын, шушы халәттә үлеп китсәң, син бөтенләй динсез китүең бар бу дөньядан, имансыз. Алла субхана ва тааля Йосыф сүрәсендә әйтә, менә җәмәгать шундый аят бар. Аллаһ Тәгалә әйтә, бу дөньяда Аллаһка ышанучыларның күбесе ширек кылалар ди. Менә нәрсә дигән сүз ширек? Ул Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кыла, Ләкин шуның белән бер рәттән икенче бер әйбергә табына, ышана. Ягъни бу ширек. Аллаһ Тәгалә белән бер тигезлеккә, бер яссылыкка нәрсәне дә булса, кемне дә булса куя бу кеше. Менә бу ширек дип атала. Менә бу сихерчегә бару җәмәгать ширекнең бер төре. Чөнки син Аллаһ Тәгалә беркемгә дә мәгълүм түгел дигән әйберне чишергә ышанып барасың сихерчегә. Ярый әле киләчәкне белергә баралар, җәмәгать. Бит сиңа ярдәм итеп утырган шушы сихерче синең артыннан килгән икенче берәүнең карточкасына карап бозым сала, сихер сала. Шуңа күрә сихерчеләргә бару ярамый. Бар дәвалаучылар, Бардалаучылар шифа Коръән аятләре укып, ул бернинди киләчәкне карамый, карточкалар да сорамый, боларга мөмкин барырга. Ләкин карточка сорый икән, киләчәкне э, әйтә икән, ниндидер шәхси предметлар, чәч, тарак, киемнәр сорый икән, бу кешедән качырга кирәк тизрәк. Менә җәмәгать шундый бер мөһим мәсьәлә бар. Сез әйтерсез, әйе бит алар беләләр дип. Беләләр. Менә Акылны кушыгыз, логиканы кушыгыз. Менә синең каршыңда син килеп кердең, синең каршыңда утыра гади кеше, хатынмы, ирме, мөһим түгел, сихерче. Аның шундый ук ике күзе бар, ике кулы бар, башы, борыны, авызы, ул бер нәрсә белән дә аерылмый торган зат. Менә сорау куйганыгыз бармы? Кайдан белә ул аны? Кайдан белә? Менә бу гайре табигый хәл дип атала. Аның бернинди махсус көче юк, җәмәгать. Ул фәкать үзенең ярдәмче җеннәре аркылы шуны белә. Без беләбез хәдистән, күк йөзендә, күктә мәгълүмат кыры бар. Алла субхана ва тәгалә шушы күктәге фәрештәләргә җирдә нәрсә буласын әйтеп тора. Менә бер секундтан бу була, бу була, бусы туа, бусы үлә, берсе яна, берсе авырта, берсе терелә, бу талаша, бу дуслаша. Нәрсә буласын Аллаһ Тәгалә, бу ул бит инде шундый әйбер, менә бу дөньяны Аллаһ Тәгалә яраткан, ул анда идарә итә, Раббул Аләмин. Галәмнәрнең тәрбиячесе, тәрбия дигән сүз, ул развитие. Аллаһ Тәгалә бу дөньяны үстереп тора. Ул безне әз генә калдырып китсә, әзгә генә калдырса, Без хәләк булабыз шундук. Аллаһ Тәгалә гел хәбәр итеп тора фәрештәләргә. Менә шушы җеннәр менеп тыңнап торалар, шушы мәгълүматны тыңнап торалар. Нәрсә дип әйтелә фәрештәләргә? Шуны тыңнап торалар да, шуны мәгълүматны эләктереп төшәләр һәм сихерчегә хәбәр итәләр. Менә фәкать ул шуннан гына белә. Менә, то есть бу урланган информация, это запретно, это нельзя делать. Бу харам, ярамый. Менә сиңа әйтсәләр, ике телефон бар. Менә бу да телефон, бу да телефон. Икесенең дә э, кәгазьләре бар. Но берсе урланган, берсе сатып алынган хәләл. Кайсын аласың? Әлбәттә без э, һәр акыллы кеше, һәрбер акыллы кеше э, хәләл булган документы урланмаган телефонны ала. Но бит син урланган информацияне аласың, бу харам. Ярамый. Бу динеңә, иманыңа зәгыйфьлек китерә. Бу запрещенный әйбер, аңлагыз, җәмәгать. Бу уен эш түгел, бу көлке түгел. Бу нәселеңә, үзеңә күп зыян. Менә татарларда шундый әйтем бар, сихерчегә барма, башыңа бәла алма дигән. Шуңа күрә, димәк, димәк, сихерче ул шундый ук кеше, фәкать махсус үзенең китаплары, үзенең догалары, Дога дигән сүз мин инде куш тырнаклар эчендә әйтәм, җеннәр белән элемтәгә кереп, алар ярдәмендә шушы мәгълүмат кырыннан урланган информация белән алар кулланалар, фәкать бетте китте. Ләкин бу сынау. Кибеткә дә кергәч, кибет киштәләрендә матур ялтыравыклы шешәләрдә хәмер сатыла. Шуның кырыенда хәләл әйберләр бар. Синең кулыңда алыргамы, алмаскамы, шулай ук бөтен ихтыяр. Менә әйтергә мөмкин, ник соң Аллаһ Тәгалә бу гөнаһларга дагын юлны ачкан? Ник Аллаһ Тәгалә аракының булуына, сихерчеләрнең булуына юл куйган? Менә сезнең күпләрегездә шундый сорау бардыр. Һәм сез безгә комментарийларда языгыз сорауларыгызны. Без аларга иншалла җавап бирергә тырышырбыз. Менә мин болай дип әйтәм, без болай дип әйтәбез. Җәмәгать адәм баласын Аллаһ Тәгалә ихтыяр көче белән яраткан. Җеннәрне һәм кешеләрне ихтыяр көче белән яраткан. Фәрештәләрдә ихтыяр көче юк. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә безгә ихтыяр көче бирмәгән булса һәм сайлау мөмкинлеге булмаса, бу нинди сынау булыр инде? Бу бит сынау булмый. Фәрештәләрдә ихтыяр көче юк, алар кушканны эшлиләр. Ләкин бездә ихтыяр көче бар. Шуңа күрә бу гөнаһлар бар. Син бит сайлый аласың. Шуңа күрә бу имтихан дип атала. Әгәр дә менә болар бөтенесе булмаса, бу имтихан булмас иде. Һәм билгеле булмас иде, лаеклымы син, лаексызмы син. Шуңа күрә менә бу сихерчеләр дә алар бер сынау мөхтәрәм җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмне дә сихерләделәр. Фәләх һәм Нәс сүрәләре шушы вакыйгага бәйләнеп иңделәр. Менә без болар турында әле киләсе тапшыруда сөйләрбез, ничек өшкеренергә була, нинди юллары бар һәм аның нинди признаклары бар күз тиюнең. Бүгенге көндә бик күп кеше аның белән авырта. Менә э, шушы өшкерүче кешеләр белән сөйләшкән вакытта без беләбез, алар әйтәләр, әгәр дә кеше вакытында өшкеренмәсә, догаланмаса, аның бу рухи авыртуы физиологик авыртуга килеп чыга, бер шеш булып. Шуңа күрә догалы йөрергә, тәһарәтле йөрергә, ничек сакланырга бу киләсе дәресләрдә без бу турыда сөйләрбез. Димәк, инде без э, нәтиҗә чыгарып шуны әйтәбез. Сихерчегә, багучыга бару ярамый. Бу харам, бу тыелган. Алар урланган мәгълүмат белән кулланалар һәм сезгә урланган мәгълүматны бирәләр. Әйе, алар әйтәләр дөресен, әйтәләр. Ләкин бу урланган, бу тыелган әйбер, бу харам. Көферлек китерә, диде пәйгамбәребез Коръәнгә. Уйлап кара, син бит мөселман, син бит татар дисең үзеңне. Башка дисең, дингә, Коръәнгә көферлек китерәсең. Бу куркыныч сүзләр. Динең әгәр сүзенә ышансаң, динең чыга. Шуңа күрә бүгенге көндәге битва экстрасенслар, астрологияләр, башка тегесе йолдызнамәләр, болар җәмәгать әкият. Аллаһ Тәгалә үз рәхмәте белән тәкъдирне, язмышны кылган. Буйсын, догаңны кыл, кулыңнан килгәнне эшлә, Аллаһка тапшыр. Бетте. Ләкин кулыңнан килгәнне эшлә, ләкин хәләлне эшлә. Менә шул вакытта бар да, иншалла, хәерле булыр дип без ышанабыз. Шуңа күрә биш әйберне Аллаһтан башка беркем белми. Беркем белми иртәгә нәрсә буласын. Беркем белми кыямәт көненең кайчан буласын. Беркем белми явым төшемнең кайда күпме буласын, беркем белми әни карнындагы баланың нинди буласын. Ирме, хатынмы, э, җенесендәме түгел, ә холкы нинди була, э, чәче төсе нинди була, күзе нинди була һәм кайда ничек үләсен беркем белми. Менә шушы биш әйберне Аллаһтан башка беркем белми җәмәгать. Һәм аны чишәргә тырышырга кирәк тә түгел. Әгәр дә кайчан үләсеңне белсәң, кайчан авыртасыңны белсәң, дөньяда беркем максат та куймас иде, бернинди эш тә башламас иде. Шуңа күрә бу хәрам әйберләрдән тыелыйк. Үзебезне дингә китерик, догалы булыйк, Аллаһтан сорыйк. Бөтен көч-кодрәт, бөтен байлык, бөтен ярдәм фәкать Аллаһ кулында. Шуңа ышансаң, шуның белән яшәсәң, рәхәт һәм җиңел була дөньяда яшәүләре. Бу темаларыбызны киләсе дәресләрдә дәвам итербез. Инша Алла, Алла рәхмәте белән барыгызга да безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Сау сәламәт булыйк, хәерле тормышлар. Субханика Аллаһумма ва бихамдик, әшһәду ан ла илаһа илля ант ва астагфирука ва атубу илейк. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.